Мәктәптә Шәймурат ярышлары бара. Рәхим итегез! Мин 5-нче Ш классының класс итәкчесе. Без Шаймуратов уеннарын гел генә көтеп алабыз. Балалар актив катнашалар. Без уларга бик нык әзерләндек. Яшь Шәймуратовсылар интеллектуаль викторинала, хәрби әзерлек буенча көч, тизлек, йылдамлыкка ярышты. Шәймуратов уеннары этапта үткәрелде бүгенге көндә. Беренче этабында викторина уеннары, икенчесендә спорт ярыш уеннары, өченчесендә хәрби әзерлеккә әзерләнү буенча ярышлар үтте. Спорт уеннарында аркан тартыш, скакалка, хәрби буенча автомат тиреп кору ярышлары бик кызыклы үтте. Өз командалар төрле номинацияларда еңүче дип танылды. Без яшь Шәймуратовсылар генерал-майор Миннегали Шәймуратов кебек кыю, максатка ирешүчән, рухлы, илһөяр булып үсәрбез әле.